Байык авыл җирлеге быел отчет сессиясын капиталь төзекләндерү узган күп функцияле үзәкнең залында үткәрде. Залда яшьләр әллә ни күп булмаса да, җирлек тормышы белән кызыксынып яшәүче халык белән тулы иде. Җирлекнең 2019 елдагы эшчәнлеге агымдагы елга планнар белән җирлек башлыгы Марат Фәхрлегаянов таныштырды. Байык төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Гөлнара Султанова, Ак Калфак җәмгыятенең Байык бүлекчәсе җитәкчесе Нурсина Шәйхәдарованың участок полиция инспекторы чыгышларын да халык зур кызыксыну белән тыңлады. Арабыздан безгә бәхетле, тыныч тормыш бүләк иткән сугыш ветераннары, җиңүне якынайтуда үзләреннән зур өлеш керткән тыл ветераннары бакыйлыкка күчеп бара. Алар белән үткәнебезне һәм киләчәгебезне бәйләп торган күренмәс җепләр әкренләп өзелә бара. Бу дәһшәтле сугышка җирлегебездән 351 ир-егет китеп, шуларның бары 108 генә туган авылларына әйләнеп кайтырга насип булды. Октябрь авылы халкы да электән үк сессияләрдә теләп катнаша. Быел да алар сессияга актив булып килгәннәр иде. Җирлек башлыгы Илгиз Ханнанов иң яхшы эшләүче җирлек башлыкларыннан берсе. Шуңа күрә дә аның чыгышы эштәлекле, һәр юнәлешне ачык итеп яктыртуы, башкарылган эшләрнең күп булуы белән аерылып торды. Җир һәм милек буенча түләүдә шактый алга китеш күзәтелә. Менә инде әйткәнемчә, физик затлар кеременә салым безнең 50% кына тәшкил итә. Үзара салым инде ансы һәрхәлдә 100%. Чыгыш ясаучы авыл мәдәният йорты директоры Сахира Каймова мәдәният юнәлешендә башкарылган эшләргә тукталды. Авылның активы Зәйтүнә Пануриева да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шуны әйтәсем килә, үзебезнең җирле үзидарә җитәкчесенең эшеннән без бик канәгать, эшләнгән эшләр бик күп булды. Су белән өзеклекләр юк, юллар чистартылып тора. Менә бүген дә күрдек инде. Шул хәтле рәхәт иттереп трактор белән урамнарыбызны чистартып чыкты. Ут бар урамнарда. Süt җыялар, чүп җыялар. Аллага шөкер генә дип яшисе. Муниципаль район башлыгы һәр ике җирлектә дә җирлек халкын райондагы эш барышы, ирешкән уңышлар белән таныштырды. Сессия эшендә катнашучыларның сорауларына җавап бирде. Үзара салым программасы булмаса, ул авылларны ни хәлгә китерү мине башка сыйнасы. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Менә ел сайын инде бик авыр булса да, инде ул бер караганда күп, икенче караганда ел дәверенә булгач ул да түгел инде. Бүген көндә бер магазинга кирип нәйбер алыбызны карасак, ул хәзер бүген инде теге саныга түгел, көндәлек теге тине санагач, конечно, күп инде ул. Ну, карамастан бүген инде менә бу үзара салымны хуплап, сезне шушы программаларда катнаштырып, авылна, җирлекне без инде шушы сезнең белән шушы авылларыбызның кыяфәтен үзгәртә алдык, Аллага шөкер. Сессияга килгән халык җирлектәге тормыш белән генә түгел, район тормыш белән дә кызыксынып яши, башкарылган эшләрдән канәгать булуын белдерә. Бүген без Байык авыл җирлегенә 2019 еллык отчетын тыңладык. Һәм инде әйтергә кирәк, бик күп эшләр эшләнгән. Һәм инде алдагы елларда да үзара салымнар яхшы гына җыелып, барыбыз да сау сәламәт булып булсак, үзара салымнар җыелсак, тагын да күбрәк эшләр эшләнер дип уйлыйбыз. Һәм инде барлык төбәкләрдә дә ремонтлар кер дигән, объектларда ремонтлар кер дигән өметтә калабыз. Җирлегебездә бик күп эшләр эшләнде. Аллага шөкер. Алар санап кына чыкмалы түгел инде. Менә бүген урамнарыбыз төзек. Кичләрен электр лампаларында рәхәтләнеп Скандинавияча йөрүләргә чыгабыз. Без генә түгел әле, миннән картыракларда урамга чыгалар. Иратлар да чыга башлады әле таяклар тотып. Шундый күңелләр. Җирле үзәгәренең шу канәгатьләнергә түгел. Бишлек. Иртән сәгать 5-тә башлыйлар шул. Төнге 5-кә, төнге 12-дә бетерәм икән, белмим әле. Һәр вакытта авыл кешесен тырышып, алар өчен җан атып бирә торган кешене мен беренче тапкыр күрәм. Авыл өчен. Үзебезнең авыл кешесе эшләсен, ярдәм итәр бит Алла бирсә. Отчет сессияларында җирлек халкы борчыган мәсьәләләрен турыдан-туры район башлыгына җиткерә ала. Шуңа күрә дә мондый очрашуларда алар бик теләп катнашалар. Теге яки бу мәсьәлә буенча конкрет җаваплар алалар. Шуңа күрә дә мондый очрашулар һәр вакыт көтеп алына. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.